практика эшенә күчәбез. Сезнең күз алдыгызда 9 төрле милли костюм. Бу милли костюмнар Рәсәйдәге милләтләрнең костюмнары. Һәрбер костюм кайсы милләткә туры килә. Беренче костюм, икенче костюм, өченче костюм, дүртенче, бишенче, алтынчы, җиденче, сигезенче һәм 9-нчы. Мин сезгә һәрбер костюмны һәм һәрбер милләтне бер-берсенә туры китерергә вакыт бирәм. Хәзер балалар, үзегезнең җавапларыгызны дөрес җаваплар белән чагыштырып китик. Беренче костюм бу чуваш костюмы. Икенче костюм мари костюмы булды. Өченче костюм татар костюмы. Дүртенчесе башкорт, бишенчесе рус костюмы, алтынчысы Карел халкының милли костюмы, җиденче Крым татарларының милли костюмы, 8-нче Удмурт костюмы, 9 Керәшен татарларының милли костюмы. Сезнең җавапларыгыз туры килгәндер дип уйлыймын. Киләсе дәресләребезгә кадәр.